Җәй кояшы җылысы белән тулы күңелле, ягымлы йөзле, ылы йөрәкле, зур хәрефтән ана һәм яратылган тормыш иптәше. Кадерле әбекәй, бик якын булган ярдәмчел кардәш булып, гомер кичерүче Урта Терешк авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Хамдия Бариевна Асадуллина бүген 2 бишлеле юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан бар якыннары бергә җыелып, матур бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Илдар Абдулхакович, кызы Лениза, тормыш иптәше Артур, оныгы Ильяс, кызы Элина кода-кодагыйлары котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Сөекле, сөйкемле, шәшкәдәй гүзәл кызны мәңгелеккә үземнеке итеп, бу гомер юлы буйлап парлы килеш атлап киләбез. Яраткан кешем, гаиләбез күгендә татлы йолдызларыбыз булган балаларыбызга үз гомерен багышлап, үзенең төп бурычы итеп гаилә учагын саклауны һәм балалар тәрбияләүне күрде. Алтыным минем бик төпле акыллы кеше, аның бик күп дус ишләре. Ачык күңелле кеше булгангадыр, янәшәсенә һәр вакыт гел яхшы кешеләр генә тартыла. Өйдә ул уңган хуҗабикә, яратылган хатын. Ике яклап туганнарыбыз өчен бик мәрхәмәтле кардәш тә ул. Тормышта сынаулар безне күпләп әйдәп бардылар, ләкин бергә булганга барысын да җиңә алып яшәдек. Син гомере буе алтыным минем таянычым, җан юлдашым булдың. Йомшак күңелең, аңлаучан йөрәгең, ягымлы йөзең һәр вакыт мине сокландыра. Ничә яшьләр генә булса да, минем өчен һаман үзгәрми яшисең. Әле яңа гына күрешкән чактагыдай матур, җитез һәм төз дә син. Йөрәгемнең ылы өлешен сиңа булган хисләр биләп алган. Шуларның беренчесе хөрмәт булса, икенчесе җылы мәхәббәт. Бу хисләрнең югалмый яшәвен телим. Парлы канат кагып, алда да бала аныкларыбызга сөенешеп, матур гомер кичерик. Мин синең белән бергә картлык илендә дә бәхет шигәсем килә. Юбилейларның әле тагын бик күп килсен. Бәхетле һәм яраткан кешем була күр. Иң сөеклем, иң якыным, иң гүзәл кешем минем. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Тормышыңның көндәлеген ачып куй курыкмыйча, 2 бишлене лаеклы куйдыр син уйламыйча. Мәхәббәтем туган көнгә, терәм җылы бәйләмгә, шатланышып җыелыштык күркәм булган бәйрәмгә. Бар якыннар янәшәңдә, тагын ни кирәк булсын, тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган тулсын. Әниебезнең, гаиләбезнең учагын дөрестән дә җылыта алырлык хатын һәм ана вазифаларын төгәл үтәп килде. Бүгенге көндә инде олыгаеп, үз гаиләм булса да, без барыбер аның өчен һаман сабый сыман. Кадерләнкәебез, сиңа бүген аеруча ылы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ақталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу, озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Әниебезнең туган көне, ул бит безнең фәрештә. Хәер фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле 1 минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен, балаларым дип ақталып куйдың булган бар кешең. Сиңа теләк, матур картлык, озын-узак гомерләр, балаларың сине котлап мәхәббәтен бирерләр. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Хамдия Бариевна, якыннарыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә дә чагыла. Тагын да бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җырда сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Barasa
sen sağ yürüdüysen, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Tuğan günün bileneni kaderlem birden bire, dilimizge dileklerle uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerle uzun bulsun ömrü. Ayşanmın ayı bolasa, görüp şol şeşlerini, men dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Tuğan günün bileneni kaderlem birden bire, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme, men yaradan seni eli kutlu bulsun beyreme. Tuğan günün bileneni kaderlem birden bire, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Tuğan günün bilen eni kaderlem birden bire, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Jırlarda jırlangancha bizning gailede әти-әнидән 4 тату матур бала туып үстек. Ә менә җиләкле җәйнең июнь аенда 55 ел элек гаиләдә 4нче төпчек бала булып яраткан сеңелебез Асадуллина Хамдия Бариевна якты дөньяга аваз салды. Дип башлаганнар җылы теләкләргә тулы котлау сәламнәрен бер туган апасы Халида Бариевна Усманова, улы Ренат, кызы Розалия, аныгы Денислам. Сөеклебез. Кайчан гына син әнинең кадерле кызы булсаң, бүген инде балаларыңның изге әнисе, аныгыңның сөекле әбекәе, якыннарыңның хөрмәтле туганы. Барысы да күпме шатлык, куаныш, хәсрәт, сабырлык, бәхеттән канатланып йөргән көннәр, йокысыз борчылу төннәр һәммәсе дә узган. Бүгенге бәхетле көннәреңне җиткерер өчен шул бәхет шәшәге таҗларын күңелеңә матур, якты, мин бәхетле дип яңгыратырлык итеп җәйсен өчен узган. Кадерле сеңелем һәм апабыз, син һәр вакыт якты күңелле, сабыр, олы җанлы кеше. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Кадерле киявебез Илдар Абдулхакович белән һәр вакыт балаларым дип акталып, алар өчен яшәп киләсез. Ике кызыгызны да итәгатьле, белемле итәргә тырыштыгыз. Икегез дә уңган куллы, тырыш, тыйнак, эш сөючән булу сәбәпле йортыгыз тулы мал-туар, кышкырт асрыйсыз. Шөкер, бер-берегезне бик кадерләп, күз карашыгыздан ук аңлашып яшисез. Шунысы бик шатландыра. Алда да тигез, парлы, мәхәббәт тулы гомерләр итәргә насыйп булсын. Язмыш без апа-сеңелне төрле якка таратса да, барыбер туганлык җепләрен үзми яшибез. Позитив карашың, нык рухлы булуың белән күпләрне таң калдырасың. Без якыннарыңа карата шул кадәр игътибарлы. Әти-әнине соңгы көннәренә кадәр хөрмәтләп тәрбияләдең. Моның өчен меңләгән саваплар насыйп булып, әниләр аяк астында булган җәннәтләр язылсын.
Син, сеңелем, киявем белән шатлыкта да, кайгы-хәсрәттә дә беренчеләрдән булып килеп җитәсез. Бәйрәмнәрнең берсен дә онытмыйча, гел котлап, бүләкләр бүләк итеп яшәп киләсез. Мең рәхмәт бар булуың өчен, безне чын туган итеп күргәнең өчен акыллым. Өеңнең иминлеген саклап, сайрап торсын бәхет кышын. Güzel мизгелләрне тоеп йөрәгең кайнар хисләр белән тулсын. Шиксез галәм кебек күңел күгеңне бәхет кышы, өмет йолдызлары яктыртсын. Матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Ак чәчәкләр үссен юлларында, бәхет алып килсен иртәләр. Гел сөенеп яшә, кайгы күрмә. Без телибез изге теләкләр. Барыбыздан сиңа изге теләк. Матур тормыш, тыныч күңелләр, гаилә шагы, дуслар җыры белән бәйләнешсен тигез гомерләр. Юбилеең котлы булсын синең, йөзләреңдә бәхет балкысын, изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Хөрмәтле Хәмдия Бариевна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояшыга алланып та якты көн туа, булдыралган кадәр һәр кем дөньяны куа. Өлгерәбез диеп чабабыз, уйланабыз ничек булган диеп чамабыз. Көтсен безне һәммәбезне бәхетле тормыш, язмышлардан дия күрмә юк диеп узмыш. Бәхетле булырга хаклы һәр кеше җирдә, мәхәббәт хисләрен тоеп дөньяда яшә. Зур максатлар куеп алга һаман яшибез, алга таба барсын бер һәрбер эшебез. Киләчәк көн матур булсын, якты эз калсын, тырышулар уңышларга олы юл салсын. Көтсен безне һәммәбезне бәхетле тормыш, язмышлардан дия күрмә юк диеп узмыш. Бәхетле булырга хаклы һәр кеше җирдә, мәхәббәт хисләрен тоеп дөньяда яшә. Файдалы изге гамәлләр эшләп юаный, мин бит әле дөрес яшим диеп куаный. Юлдаш булсын иң саф хисләр, сөю, мәхәббәт, менә шуны тоеп яшәү үземең рәхәт. Көтсен безне һәммәбезне бәхетле тормыш, язмышлардан дия күрмә юк диеп узмыш. Бәхетле булырга хаклы һәр кеше җирдә, мәхәббәт хисләрен тоеп дөньяда яшә. Көтсен безне һәммәбезне бәхетле тормыш, язмышлардан дия күрмә юк диеп узмыш. Бәхетле булырга хаклы һәр кеше җирдә, мәхәббәт хисләрен тоеп дөньяда яшә. Мәхәббәт хисләрен тоеп дөньяда яшә. Безнең өчен бик кадерле булган, иң кечкенә, иң яраткан, иң кадерле сеңелебез Хәмдия Бариевна Асадуллинага бүген җир шарында булган иң җылы теләкләрне генә без дә юллыйсыбыз килә, дип язганнар бер туган абыларыгыз Рафат Бариевич, тормыш иптәше Наҗия Абдулхаковна Ягудиннар, балалары Ленар һәм Радик, киленнәре Динара, оныклары Султан, Булат һәм Ислам. Абыегыз Равил Бариевич, тормыш иптәше Лилия Расимовна, кызлары Эльнара, киявләре Камран, оныклары Мадина һәм Алим. Безнең кадерле сеңелебез, яраткан апабыз шикелле туганнар бик сирәктер.
Ул кеше хәтере саклаучы, барышын уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди генә вакытта мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса, ярдәмгә чаба. Хәмдиябез заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Ул бу тормышта бик матур ана да була алды, сөекле әбекәй дә, хөрмәт ителгән тормыш иптәше дә өстәвенә. Карагыз әле нинди матур балалар тәрбияләде ул. Ике баласы да аны хөрмәтләп яратып, сүзеннән чыкмыйча яшиләр. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән балалар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете дә татырга язсын. Бу тормыштан мәгънә, ян һәм тәм табып яшә әле. Шөкер Алла, без гел бергә булдык. Хәзер дә бер тамырдан торган олы агачтай бердәм яшибез. Я Раббым, ошбу кардәшлек җепләрен өзмә. Бер көнлек дөньяда бер-беребезгә ыллы терәк һәм ышаныч булырга насыйплар кыл. Һәр кемнең дә туган көне җирдә бер генә икән. Шул бердән бер көн кешегә ел сайын килә икән. Гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән. Хатын-кызның гына яше 18дә икән. Синең дә бүген туган көн, дөньяга килгән көнең. Сыкланып куйсак та ярый, нәк балиг булган көнең. Мин алай-болай итәм дип төрле уй иткән көнең. Бу көнең, бу картлыгыңның яшьлеге җиткән көнең. Сеңелебезгә туган көнгә без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бик яшь диярләр. Йөзең чибәр, хылкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сыкландырып. Хөрмәтле Хәмдия Бариевна, барча кардәшләрегез гаиләләре белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Тормышта ömür bizning başı Tırmışında yıldaş bulsun Sur quyoshning balqishi Bugün sening tug'an kuning O'yna ali asıl zot jirla kun 100 yaşında Islarga tusharlik bo'lsin shul kun Bugün sening tug'an kuning O'yna ali asıl zot jirla kun 100 yaşında Islarga tusharlik bo'lsin shul kun Aktı sular, ötті yıllar Yıllar ömür көзігісі Бүгінгідей матур болу Дүріс яшау білгісі Бүгін сенің туған күнің Ойна әлі асыл зат жырла күл 100 yaşında Исләріңе түшәрлік болсын шул күн Көктә құяш, жердә сені бар, мәрхәмәтле изге жан. Яшигәле бергә, тал тамырлары сыман. Бүгін сенің туған күнің, ойна әлі асыл зат жырла күл. 100 yaşında, исләріңе түшәрлік болсын шул күн. Bugün senin tuğan günün Oyna eli asıl zat jırla gün 100 yaşında Islarına düşerlik olsun şul gün 100 yaşında Islarına düşerlik olsun şul gün Düşerlik olsun şul gün